яши, шунда татар иле, Мәскәүләрдә күптән. Безнең туган ил, кайда гына бакма, татар урамнары. Моңлы Тукай килде, данлы Муса Җәлил. Бер булыйк, бергәләп мең яшик, бер булыйк, бергәләп мең яшик, бер булыйк, бергәләп мең яшик, бер булыйк, бергәләп мең яшик. Мәскәүләрдә яшәү үзе бер зур сынау, күз яшьләренә һич Мәскәү ышанмый. Ничә гасыр инде алышына буын, татар турында төрле сүз тыңлый. Бер булыйк, бергәләп мең яшик, бер булыйк, бергәләп мең яшик, бер булыйк, бергәләп мең яшик, бер булыйк, бергәләп мең яшик. Без бит шундый милләт, без бетмибез әле. Мең үлеп түгелме, мең тапкыр терелгән. Чит дип читләтмәгез, Татарстан чиге сызып үтә татарның йөрәк түреннән. Бер булыйк, бергәләп мең яшик, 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 бер булыйк.